Ике ученица кайсылар платокта йөри. Анын анасы да инде мин бардык директорга, и директор әйтте, что бу проблема опять чыкты, опять платоклар ярамый школга йөрергә. Уже другие обороты проблема приняла, поэтому или сез ыланнарыгызны семейныйга аласыз, или йөрисез яланбаш. Но мин сразу әйттем, мәтәм ничек мин ыланымны семейныйга күчерим. Во-первых, ул мәтәм 5 класс, яңа предметлар, географияда керде, историядә, биологияда. Ул мәтәм ничек элгерер бу предметларны, весь барысын нитеп, аңгарып. Ну, директор безне бирде время подумать, и әйтте, бер ике атнадан сын күрешербез, әтерсез ответыгызны. Без күрештек, через, наверное, вот, может, бер атна, ун көн узгач, директорга әйттек, что без семейныйга күчмибез, потому что это не выход. И, во-первых, без куркабыз, что аннан без школга кайтса алырбызмы, как сез безгә обещаете. Опять сезгә мәтәм әтерләр, что алмагыз. Сез безне алмассыз да. Школдан без кайда китмибез. И багам директорның өстәлендә ике папка тора. И что-то безнең фамилиялар язган. Директорга мәтәм, а бу нинди папкалар? Ул директор әйтә, это папки ваших, ну, минем ыланнарымныкы икесе дә, ике ыланыма да уже приготовлены дела о переводе в другую школу. Весь оценкалары язган, характеристикалары, ниләре, мәтәм, әник без сезне, без мәтәм, ничек без үзгә школга китик, если без сами этого не хотим. Сез же мәтәм безне кыва алмыйсыз. Ну, директор әйтә, сез миңа не оставляйте выбора. Вы меня вынуждаете шалай эшләргә. Ну, конечно, бик обидно булды, то, что мәтәм минем ыланым нинди зарар школга китергән, то, что из-за платка сез безне хотите. Ну да, вот безнең районыбыз Химаш санала, Октябрьский район. Сез Химашта бергенә без школ кайсы страдаем сезнең буенча. Үзгә школларда йөремиләр ябынып. Директор әйтте, пожалуйста, килегез педсоветка, спокойной обстановке сөйләрбез, домашней обстановке. Ну, мин үз тешемә уйладым, ну, мәтәм, ну, ике завуч булыр, классный руководителем, директор. Ну, инде бардым, иремә бар, кабып йотмаслар үзеңне. И килдем, ишекне ачам, утырган 15 кеше, физкультураның да укытучы утырган, белмим ник ул анда. Тордым и тотындылар. Нинди сез решение ман килдегез? Мәтәм, ну нинди бездә решение, без семейныйга китмибез. Завучыбыз также әйтте, что ул бик зур ошибка эшләде, что безне алды школга. Мин анда тоже уже нерваларым кыздым, мәтәм, ник без ошибка булдык? Платок буенча. Ну, инде аңгартты, что да, платок буенча, потому что безнең директорны гына министерствода сүгәләр, безнең директорны гына шишки сыплются. Педсовет барды сәят ярым, күп нәрсә сөйләделәр, но шандый мин напряженная обстановкада идем, шандый негативный давление, что вот 15 кесе и барысы настроены против тебя. Чыктым, күзләрем тулы яшь, обзвонила родительләрне, мәтәм сездән ничек педсоветлар узды. Кайсы кызлар уки, вот анда бар тугызны бетерә, 11-не бетерә, аларны инде шантажировать иткәннәр, что аттестатларын бозырлар. Постоянно сорыйм, Айша, мәтәм, балам, ни хәл школда? Ну, учительница дияр мине, вот шалай во время, ну, когда дәресләр бетә, чакыра иде анда 5 минутка, Айша, подойди, пожалуйста, сүзем бар. И нитә иде, әтә иде, вот Айша, хай, вот проблемнар, мине дә синең өчен сүгәләр, мине дә постоянно вызывать итәләр, давай как-нибудь инде решим бу проблемны. Учительница инде тәре иретә, оланым каршында тәресен салды, кесәсенә куйды, мин вот знак уважения тәремне салдым, син давай платогыңны әле сал. Күпмедер инде узды, не помню, Айша килә и сырым. Әни, әник Сирия, нәрсә дә Сирия, нәрсә Сириядә творится? Балам, әйтем, әник син миннән сорыйсың Сирия якалай. Ну вот учительница мине чакырды бүген и әйтте. Айша, я уже устала от этих проблем, минеке былай да инде не проблем хватает, там и других, помимо вот платокларыгыз. Но сезнең динегез яхшы, мин понимаю, сез намаз укыйсыз, рузя тотасыз, мәчетләргә йөрисез, шандый ни, добрыйлар, но сезнең динегездә бар отрицательный сторона. Ну, инде Айша сораган, нинди отрицательный? Вот әниең сиңа әйтсә, Сириягә дә, сез утырасыз да Сириягә китәсез. Монда инде сабыр бетте, иремә әйтәм, адя барабыз школга икәү, бу уже әйтәм, границадан чыга поведениялары. Бардык школга, күрештек укытучысыман. Маргарита Ивановнага әйтәм, сез инде, конечно, әйтәм, афу итегез, но болай сез әйтәм, дөрес эшләмәдегез, ник болай сөйлисез? Ул инде тотынды, үзе дә үкенә, до сих пор үкенә, афулык сорый бездән, вот по сей день сорый, как күрмәсен, афулык сорый. Әтте инде мине уже просто вот как бы аның айыбы юк инде, но без дә аңгарабыз. Уже, говорит, минеке нерваларым не выдерживают, потому что, говорит, директор ну, сүгәдер безне, что сез не можете эту проблему внутри класса решить. Шал получилось, что инде без учителем спокойно сөйләдек. Тыңнады безне, афулык сорады и әйтте, что мин директорга әле тоже әйтермен, что я в эти игры не играю больше, потому что, говорит, мин уже тыймыйм, нәрсә сөйлимен. Директор безгә тоже әйтте, уже без не можем платокларны алырга, без уже куркып алабыз, что вот күрәбез дә татарский семья килә ябынганнар, уже без куркабыз алырга, особенно кызлары булса. Без, говорит, уже вот в странное состояние, да, үзебез дә белмибез. Бу постановлениялар, вот без властька да хотим донести, что алар, оланнар страдают, будущее поколениялар страдают, что аларда уже ниндидер недоверие государствога, недоверие аларның будущеларына, что бозалар алар этими постановлениями оланнарның вот шал ничек әйтим, йомшак ачык чакларын, качан алар, ну, как бы мир видит в белом свете. И надеемся, что все-таки бу проблема решится раз и навсегда, и больше безне тикшермәсләр.